передайте мальчикам. Мальчикам передайте, скажите. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду ан ла илаха иллаллах. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، لا إله إلا الله. Хәйрәбез Габдулла Тукайның туына 100 золотой туы уңайыннан Шигърият бәйрәменә җыйдык сезне. Сезгә театральләштергән тамаша тәкъдим итәчәкбез. Бәйрәмебезне ачып җибәрү өчен сүзне Шүпрәле муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Айрат Хикәтуллы Җагаловка бирәбез. Хәзерге дуслар, рөхсәттегез сезне район башлыгы Марат Ирнач Гафаров исеменнән бүгенге бәйрәм белән, туган тел көне белән, Шигърият бәйрәме белән һәм безнең вакыттан, бәләкәй вакыттан үзенең әсәрләре белән, үзенең шөгыльлесе кытыклатып үстерде һәм гомеребезнең соңгы көннәренә хәтле аның әсәрләре безне озатып бара. Кызганычка каршы, Габдулла Тукай 27 ел гына яшәгән һәм 8 ел гына иҗат ителгән. Шуңа да карамастан, аның шигырьләре әйткәнемчә безнең әби-бабалар, әти-әниләр, безнең балалар, оныкларыбыз да аның әсәрләре белән танышып, аның әсәрләре белән бергә үсеп килә. Бүген Рәсәйнең барлык төбәкләрендә Тукаебызга багышланган менә шундый бәйрәм чаралары уздырыла. Аның исемен мәгълүмләштерү буенча күп кенә Зурмы дисәң, зур түгелде. Бу авыл бик кечкенә. Халкының эчкән суы бик кечкенә, инешкенә. Анда бик салкын ва бик эссе түгел. Урта һава. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Урманында кып-кызыл кура җиләк тә җир җиләк. Күз ачып йомганчы hiç şiksiz jiyarsın bir şilek. Bilgili, bu kapkara ormanda her yırtmışta var. Yük dügül ayu, büre, tilki jihan yırtmışta var. Hem de barmında uyan, erle, diye, yımran, pışın. Uçrata avuşu bulup
урманда күп йөргән кеше. Бик куе булганга, монда җемпәйләр бар диләр. Төрле албасты, шүрәлеләр бар диләр. Hiç гаҗәп юк. Булса булыр. Бик калын, бик күп бит ул. Күпкә ни булмас дисең. Очсыз, кырыйсыз күп бит ул. Әйдәле, Акбай, дигәнсең, артаяғың белән тор. Аuma, туп-туры тор. Төзе тор, яхшы утыр. Ник кадаклыйсың булай син? Мин бит әле кечкенә. Мин туганга ике ай. Я булыр эткенә. Юк, кирәкми. Мин өйрәнмим. Минем уйныйсым килә. Шул болыннарда ятасың. Шунда алдысым килә. Ах, жүлер макмай, тырыш яшьләй. Зурайгач җайсыз ул, картаеп каткач буыннар. Эш бүлү уңайсыз ул. Ялкауланырга ярамый. Тырыш, көчле булырга кирәк. Шулай ук хәйләли дә белергә кирәк. Әгәр хәйлә белмәгән булсам, әле генә урманга баргач, мин урман сарыгы шүрәлене ничек җиңгән булыр идем? Абый, сөйлә әле. Шүрәле күрдеңмени? Ана ничек җиңдең? Ярар, энем Гали, һич белән иркенләп сөйләде. Хәзер минем эшләрем күп. Әнә, сиңа иптәшкә күрше кызы кереп килә. Аның белән уйнарбыз. Әле түбәләр, сөйләшик бергәләп. Бу кадәр күп очып, армысың син ничек соң тормышың, ничек көн күрмешең? Сөйләп бир төзеп, таба аласыңмы ризык? Мин торам кырларда, болында, урманда, уйныймын, очамын. Якты көн булганда, иркәли һәм сөеп, кояшның яктысы аш буладыр миңа. Чәчәкләр хуш исе, тик гомерем бик кыска, бары бер көн генә. Бу яхшы, рәнҗетмә, һәм тимә син миңа. Кая киттең әле, түбәле? Мин бит әле синең белән уйнап туймадым. Ярар, китсен. Ой, мин бүген сары белән кәҗәмне ашатмадым бит әле. Кая печән салып кире гәлә, әйдә китсен. Безнең Гали бигрәк тату кәҗә белән. Әнә кәҗә карап тора тәрәзәдән. Гали аны ширәм белән кунак итә. Кәҗә рәхмәт әйтә, сагалын селкетә. Кара бунда хатын, үзең яхшы беләсең бит. Эшен хакын. Китсен бездән чыгып кәҗә белән сарык, ашап ята бушка гына алыр азык. Ярар. Бу икене кунаклыкка булсын карар. Кәҗә белән сарык хәзер китсен бездән. Аларны сыңа сорап торып ни файда бар? Әйдә алайса, үзләрен чакырып, сөйләшеп алыйк әле. Малкайлар, киреп чыгыгыз әле безнең янга. Нәрсә бар, хуҗа? Ни булды? Безнең тормышыбыз бик фәкыйрьгә китте әле, малкайлар. Сезгә бүгенге көндән башлап үз көнегезне үзегезгә күрергә туры киләчәк. Урманга барып карарсыз, ашарыгызга тапмый калмассыз. Безгә рәнҗемәгез инде, яме? Ярар, хуҗабыз, моңарча ашатып ятканыгыз өчен бик зур рәхмәт инде сезгә. Ни эшлик инде, дустым Сары? Булмый хуҗа кушканына каршы барып. Икебезгә бер зур гына капчык тигеп. Китик әйдә, кырга таба сәфәр чыгып. Китте булар. Бара, һаман бара. Күренмидер күзләренә ак һәм кара. Бара була. Күпме баргач, Алла белә. Юл өстендә үлгән бүре башы таба.
Sarık abzый, sen keçлерек, sen tut. Sen Сакалбай, gayretlерек, sen tut. Бара булар, тукталмастан һаман бара. Күрә булар, ерак түгел бер ут яна. Әнә, кара дустым, ут күренә. Әйдә, кәҗә, күрик бүген анда барып. Ут янына бүрләр дә килә алмаслар. Безнең анда кунганлыкны белә алмаслар. Әйдә иптәш, ярар, барсак барыйк инде. Кәҗә Сарык ут янына якын барса, мискиннәрнең күз алдында менә нәрсә. 3-4 бүре утырганнар каршы утка. Тырышып пешермәктә алар бутка. Кәҗә Сарык күргәс, ошбу тамашаны калды ярты җаны. Исәнмесез дуслар, бүре әфәнделәр. Яхшы, хуш килдек. Бул Сарык, капчыктагы бүре башын кидер алып. Мики-кики, капчыктагы бүре башы бит 12. Ап уңмаган жүләр Сарык, надан Сарык, моннан зуррак бүре башын кидер табып. Сарык бик тиз аңлап алды бу алдашны. Капчыктан ул алып килә шул ук башны. Су бик аз, безнең бутка. Башлыклары китеп качты. Туктагыз. Мин изләп кайттым әле. Бик узак булды инде башлыгыбыз киткәнгә. 3-4 бүре, берсе соңра кача берсе, өченчесе, аннан соңра дүртенчесе. Булар качкач, кәҗә белән безнең Сарык китә инде рәхәтләнеп ирек алып. Әйдә дустым, утырыйк та аяк бөкләп каршы утка. Әзер инде тәмләп кенә ашыйк утка. Ашап туйгач рәхәт кенә, тыныч кына, бүтәннәбез куныйк монда. Иртә белән иртүк торып, таң аткач ук, кулларында бүре башы салган капчык. Кыстыны, харып битте, явыз булдыр минем. Нәрсә булды шүрәле? Ни кычкырасың? Син жүләрсең, син кутырган, син пилергәнсең. Кычкырма син, тиз яхшылык белән тыел. И жүләр, кысканга булдыр, кычкыралармы быел? Юкла, күрше авылның булдыр исемле егет, бармагымны кыстышты. Безнең авыл егете ул, бик көчле һәм бик хәйләкәр ул. Әйдә безнең белән авылга кайтабыз. Нәрсәгә? Юк, мин куркам. Бармагыңны коткарырга, шүрәле. Былтыр безне белә, булышыр. Ул яхшы кешеләргә тири. Димәк, син үзең аңа нинди булса начарлык эшләгәнсең. Әйт әле, нинди начарлыгың тиде безнең былтырга? Мин аның белән бераз кәтигеби генә уйнамакчы идем. Менә, әйттем бит, уйнамакчы булган ул. Һәммә син аны аннан кайтабыз авылга. Нәрсә булды? Нигә елыйсың? Син кем? Су анасы мин, авыл башындагы күлдә яшим. Күлдә яшәгәч, монда ни эшләп йөрисең? Минем күлдә яшәрлегемне калдырмадылар. Күлемне шакшы сулар агызып, ватык шишәләр ташлап пычратып бетерделәр. Җитмәсә иртә белән чәчемне тарагач, тарагымны яр буенда онытып калдырган идем. Бер малай аны урлап качты. Мин хәзер тараксыз ни эшлим инде? Менә бит минем чәчләр юзын. Ярар, елама. Әйдә безнең белән авылга кайтабыз. Тарагыңны да табырбыз. Ярар алайса, әйдәгез, кайтыйк. Ни кирәк? Кем бу? Каратыңда вакытсыз кем йөри? Нәрсә барсын тыңлап белә? И, пычагым кергери. Су анасы мин, китеп, кайда минем алтын тара? Бир, бая киндез алып качты, синең углың кара.
safka çıkkına tıralardır Ali. Kızlar, esingizde mi? Ne 26 aprel günü buldur. Rolin şureli bulup giyinip gelip bizni korkutkan edi. Mügüz kiyip. Eylegiz biyip karşılamız. Yurgan yabılgan, jit yazga şaklı uykular talgan. Oltırmaz ihlar, kışlar ötmeyçe, kıybladan kışlar baytıp jitmeyçe. Yazның ayları, aprel mayları, bik matursızlık atkan tanları. Urman şavlağı, kışlar sayrağı, sütler kukrauı, yağmur anları. Bu haller jirge, barçası birge, kalgan tik indi, tişte görürge. Yeah.
Тыңлагыз әле, кызлар. Мин җырламыйм. Би шагыйребез Габдулла Тукайның туган көненә бер бик матур шигырен әйтеп үтәсем килә. Парад. Җиттелек парад, Казанга туп-туры киттем карап. Чаптыра атларны күчер, суккалап татаркалап. Кич иде, шатлык белән нурлар чәчеп ай ялтырый. Искән әкрен җил белән яфрак агачлар калтырый. Һәр тарафтан уй миңа тик әллә ни җырлый укый, нәрсәдәндер күзеленгән һәм тәмам баскан йокы. Эч поша, йөрәк яна йөрәк, хәсрәт içinde уйда мин, ичмасам иптәш тә юк ич, тик икәүбез уйда мин. Ах, гөнаһым шунлыгы, бу күчере бик тынтагы, җырламыйдыр бер матурның алдагын я калфагын. Әллә нәрсәң юк кеби, бер нәрсә юк, бер нәрсә ким, бар да бар, тик юк туганнар, мин ятим монда, ятим. Монда бар да ят миңа, бу мин Вали, бик мулла кем, бик Мөхәммәд, бик Тимер, берсен дә белмим, әллә кем. Сездән аерылып туганнар, җайсыз, уңайсыз тору, бу тору әйтергә мөмкиндер, кояшсыз, айсыз тору. Бер тавыш килде колакка, яңгырады бер заман. Тор шәкерт, җиттек Казанга, алдыбызда бит Казан. Бу тавыш бик ачты күңелем, шатлыгымнан җан яна. Әйдә, чап күчер Казанга, атларың ку, на. Мондадыр безнең бабайлар түрләре, почмаклары, мондадыр дәртле күңелнең хурлары, оҗмаклары. Монда хикмәт, мәгърифәт, һәм монда гыйрфан, монда нур, монда минем нечкә билем, җәннәтем һәм монда хур. gentlemen.
27 yıl yaşadı ул жерде. Гомерен шигырь белән бизәде. Үтте гомере калды шигырьләре, гомер үтүен үзе сизмәде. Яши күңелләрдә биек шагыйрь, шигырьләрен һаман укыйбыз. Әллә ничә тапкыр ишетсәк тә, укып тыңлап һич тә туймыйбыз. Тукай дигәч, уйлар әллә кая, үткәннәргә кире йөгерә. Бишектән үк халкым моңа булып, кергән бит ул безнең күңелгә. Тукай рухы, татар рухы бит ул. Минем җанымда, синең җаныңда. Без инану белән әйтәбез бит, татар яшәр Тукай барында. Тоясыздыр, бүген генә узып, Тукай бара килер җырларга. Шулай булгач, туган телне әле безгә, җырларга да, әле җырларга. Туган телебезне зурлагыз. Бүген сезнең өчен катнаштылар Үзәк китапханә, Үзәк бухгалтерия һәм балалар сәнгать коллективы. Балалар сәнгать коллективы. Бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен. Сау сәламәт яшик, туган телебезне саклыйк, Тукайны зурлыйк.